Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Һәр 8-нче пациентлары авыр хәлдә. Республиканың йогышлы авырулар хастаханәсенә килүче авырулар ташкыны ни рәвешле урамдагы битарафлык дәрәҗәсенә тәңгәл. Алар маскаларны вроде кигән кебек тә име, но борын капланмаган. Татарча белеп тә сөйләшмиләр. Кайсы министрлар бу атнадан туган телгә карашны үзгәртергә тиеш. Татар телле министрлар да татар телендә чыгыш ясамыйлар. БДД комиссиясенең Мөслимдә күргәннәре. У нас директор МЧС, он трезвый вообще не ходит, он с утра уже пьяный. Мондый җыелыш булганы юк иде әле. Шау-шу уятырга теләүме, әллә аңлашылмаучанлыкмы? Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә татар теле күп дип кем зарлана? Престиж дигән әйбер бар инде, шундый мәктәптә укый минем балам дип әйтәсе килә, татар телен өйрәнәсе килми. Тапшыруны Татарстан өчен мөһим кайсы вакыйгадан башларга җыенсак та, иң мөһиме булып коронавирус торачак. Тормыш бүген пандемияга бәйле. Бу атна безгә берничә яңалык алып килде. Кичә Татарстанда тәүлек эчендә коронавирус диагнозы расланган кешеләр саны 30дан артты. Бүген тагын 35 кеше. Дөньяда авыручылар күбәя. Россия исә май аендағы иң күп кеше авырган чор статистикасын яңартты. Татарстанда 3 медицина учреждениесе кабат ковидлы пациентларны кабул итә башлады. Җомга көнне Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы ил халкына мөрәҗәгать итеп, бу ялларны өйдә үткәрүне үтенде. Шунсыз йоктыручылар санын киметеп булмаячак. Бу исә медицина системасына өстәмә сынау дигән сүз. Хәзер хастаханәләрнең һәр кешене кабул итеп өлгереп, ярдәмне вакытында күрсәтә алуы мөһим. Менә бу кадрларны без гомумән атна видеосы дип атар идек. Казанда йогышлы авырулар хастаханәсенә чират бу. Монда эшләүче табибларның да Татарстан халкына әйтер сүзе бар. Андагы Кызыл зонадан Айзат Шаймарданов репортажы. Йогышлы авырулар хастаханәсен һәр яктан ашыгыч ярдәм машиналары уратып алган. Көн саен монда 350гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Мондагы Кызыл зона республикадагы ковид госпитальләр арасында иң зуры. Җиңел авыручылар юк диярлек. Кызыл зонага керер өчен без тулысынча киемнәрне алыштырабыз. Махсус комбинезон, аяк киеме, чәч, йөз, күзләр каплана. Әлбәттә, коронавирустан 100% бер нәрсә дә сакламый, ләкин менә бу саклау формасы, табибларның формасы мөмкин кадәр күбрәк киртә тудыра. Минем хәзерге вакытта тәнемнең бер ачык өлеше дә юк диярлек. Без хәзер Кызыл зонага авырларны карар өчен шушы шлюз дигән ишек аркылы кирип китәбез Кызыл зонага. Йогышлы чирләр хастаханәсенең яңа корпусының бу Кызыл зонасы ул менә шулай урамнан ук башлана. Монда күрәсезләр, күпме ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары, аларның һәрберсендә кеше язмышы. Һәм һәрбер авыручыны аерым боксларга кертәләр. Монда бары тик табиблар гына керә ала. Илхамия Гарипова пандемия башланганнан бирле көндә ковидлы авырулар белән эшли. Ул безнең хәзерге пациентлар белән таныштыра. Авыручылар үзләре чыга алмый. Алар Изоляция инде була. Әйетле изоляция. Өйдә ятканда бик авырый. Хәзер ушу лечение бара. Үзегезнең хәлегезне ничек тасвирлыйсыз? Хәл юк, башкорта. Фәридә ханым Биектаудан бәхеткә бу чир гаиләсенә, балаларына йокмый кала. Ничек яктырдым дип уйлыйсыз? Штейнкны. Битлек киеп йөрегезме? Ничә процент сезнең хәзер кытта күрсәттеме? Меньше 50 дип. Кислород бирәбез, кислород. Ул 10 литр минутына. Ашый башланды, аппетитлары яхшырды хәзер. Уколлар ясыйлар. Кайчан электегез монда? Республика йогышлы чирләр хастаханәсендә бүген 430 кеше дәвалана. 8 кеше ясалма сулыш аппаратына тоташтырылган. 28-е реанимациядә. Менә сездәге пациентлар сезнең һәрберсенең язмышын беләсездер инде. Алар үтәгән микән бу саклау чаралары? Барсы да үтәгәндер дип уйламыйм. Менә транспортка кергәчен дә транспортта карасаң халык кешеләргә. Алар маскаларны вроде кигән кебек тә име, но борын капланмаган. Без бит сложно инде борын белән алабыз. Үпкә ничек? Кататри. Гүзәл Сахипова үзе үк табиб, сырхауханәдә эшләгән. Дөрес коронавируслы кешеләрне дәваламаган. Башта 2 атна өендә авырый, аннан монда килә. Дөресрәге
китерәләр. 38,5 температура белән яттым өйдә. Антибиотиклар эчтем, аңаны да җуйдым. Авыр булдымы менә бу икатны? Икатна вообще авыр булды. Ашамадым, эчмәдем. На воде. Аның кебек авыр хәлдә килүчеләр монда берничә. Йомшартыгыз қолны, ярамы? Йомшақ қана тұтығыз. Поликлиникаға барғаны. Сонда жығылдым. Двусторонняя пневмония. Мен нәрсе десім келе. Сақланырға обязательно керек. Потому что қазір шундай вақыт. Өзіңді сақламасаң, ауыртып кетесің. Мұнда орта халдегі аурулар, ауыр халдегі аурулар больницаға ілігі уже. Бош урыннар юк инде, беркайчан булмый. Бош урыннар тіріліп шығушылар болғашын, алар урына яңалар кіре. Мондагы табиблар туктаусыз хәрәкәттә, бер утырып торган, хәл җыючыны күреп булмый. Һәр табиб саклану киеменең һаман каядыр ашыга. Аңлашыла да, даваларга кирәк, чөнки авыручыларның саны соңгы көннәрдә бары арта гына. Бу больницада һәр бер табиб үз эшен яратмаса, монда эшләмәс иде. Врачларга хәзер нагрузка бигрәк күп. Чөнки кешеләр үзләр килеп, алар башта үзенең врачны, участковый врачны чакырырга тиешләр. Аннан соң гына участковый врач направление язып, монда килергә тиешләр. Бүке ясылар. Бу хастаханәгә көненә 350 кеше мөрәҗәгать итә. Шуларның 250-ләбе үзләре килүчеләр, ә калган 100 ашыгыч ярдәм машиналары белән китерелә. Чөнки бу хастаханә провизор госпиталь буларак эшли. Ковид дип шикләнгән барлык пациентларга монда төгәл диагноз куеп, нинди авыру булуына карап, башка учреждениеләргә заталар. Бүген Казанда эшләүче 7 ковид госпитальнең берсе дә буш түгел. Авыручылар кискен артса, министрлыкның Б планы бар, ягъни коронавирус хастаханәләрне тагын ачу. Бу хәзер халыкның ковидтан саклануыннан тора. Татарстан халкы кайсы юлны сайлар? Ятакмы? Битлекме? Бер айдан вакыт күрсәтер. Айза Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Менә шундый хәлләр. Яндекс эзләү системасы 8-9 октябрьдә Татарстан халкының карантин сүзе буенча өстәмә мәгълүмат эзләвен ачыклаган. Моңарча мондый күләмдә эзләгәннәре булмый әле. Иң күп сорала торган 10 теманы карасан, карантин 9 урынга менгән. Татарстан хөкүмәтенең яңа составы бу атнада формалашып бетте. Президент инаугурациясыннан соң 2 министр вазифасы ачыкланмаган иде. Дүшәмбе президент транспорт министры итеп Фәрит Ханифовны билгеләде. Моңа кадәр ул төзелеш министры булып эшләде. Аның урынына Марат Айзатуллин билгеләнде. Моңарчы ул республиканың баш инвестиция төзелеш идарәсе җитәкчесе булып эшләде. Сишәмбе көнне президент хөкүмәтенең яңа составы белән очрашып, аларга яңа бурычлар куйды. Высокое доверие, работать в правительстве Республики Татарстан, одного из самых передовых регионов нашей страны, ну и пожелать нам всем хорошей работы. Министрлыклар алдында торган мөһим икътисади, социаль бурычлардан кала безнеңчә тагын берсе бар. Ул үз эшләрендә дәүләт теле, татар телен инкар итмәү. Бу атнада мәсьәләне Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе утырышында күтәрделәр. Үзебездән башларга кирәк дип белдерде Марат Әхмәтов. Иң элек министрлар үзләре үрнәк булырга тиеш. Бу нисбәттән татарча белеп тә җитәкчеләре сөйләшмәгән министрлыкларны атадылар. Җитәкченең үрнәк күрсәтүе, үз тирәсендә туган телдә сөйләм мөхите булдыруы һәм карашны төптән үзгәртү стратегиясе. Айгөл Бәдретдинова шул хакта. Спорт министрлыгы, яшьләр министрлыгы, безнең юл һәм транспорт министрлыгы, инвестиция агентлыгы, сәламәтлек саклау министрлыгы һәм башка берничә тагын шундый идарәләрне, даирәләрне санап китә алам. Аларның бүгенге көндә телгә мөнәсәбәте бик сүрән. Марат Әхмәтов монда дәүләт органнарының туган телгә гомуми мөнәсәбәтен күздә тота. Эшне ул үзләреннән, ягъни җитәкчеләрдән башларга чакыра. Президент белән сөйләшү булуга карамастан, атналык шул ук киңәшмәләрдә бик күп министрлар, татар телле министрлар да татар телендә чыгыш ясамыйлар. Инде шундый күрсәтмә булуга карамастан, шәхси үрнәк бик кирәк. Бигрәк тә җитәкчелекнең шәхси үрнәге. Комиссия рәисе атаган җитәкчеләрнең татар телендә чыгыш ясаганнарын күргән кеше бармы? Переговоры по открытию прямого сообщения между Казанью и Мюнхеном. Частных инвестиций поступило 114 миллиардов. Модульные, так называемые передвижные
поликлиники. Күрәсең, туган телгә мөнәсәбәт анда сөйләшмәүдә генә түгел, министрлыкларның сайтларын алып карасак та, монда татар битләренең соңрак тутырылуы ачыклана. Димәк, мөнәсәбәт тә икенче сортка булган кебек. Әйдәгез карыйк. Спорт министрлыгы сайты җомга көнне стендка ату буенча кубок финалы турында мәгълүмат элгәннәр. Татар телендәгесен тапмадык. Соңгы татарча яңалык 6 октябрьгә карый иде. Министр эшчәнлегенең атналык планы да күренми, русчасы язылганы урынында. Яшьләр эшләре министрлыгында да охшаш хәл. Җомга 9 көнне соңгы татарча яңалык 6 октябрьдән рус телендәгесе көнендә чыгып бара. Инвестиция үсеш агентлыгында татарча мәгълүмат нәкъ бер көнгә соңарып бара. Ә менә транспорт һәм юл хуҗалыгы, шулай ук сәламәтлек саклау министрлыгы сайтларында 2 телгә дә игътибар тигез дәрәҗәдә булып чыкты. Алар бер үк көнне яңартыла. Министрлыклар муниципаль районнарның сайтларына, социаль челтәрләрдәге аккаунтларына анализ ясадык. Аларга үзебезнең тәкъдимнәрне җиткердек. Кайбер министрлыкларның татар теленә дәүләт теле буларак мөнәсәбәте бик салкын. Соңгы 2 атнада татар теленә мөнәсәбәтнең үзгәрә башлавы да сизелә. Президентның туган телләр елын игълан итүе тәэсир ясадымы, башка сәбәп бармы? Министрлыклар безгә, журналистларга татар телендә мәгълүмат җиткерергә җаваплырак карый башлады. Һәм бу мөнәсәбәтнең башына без сәламәтлек саклау министрлыгын куяр идек. Моңарчы татарча чыгыш ясаучысы булмаган министрлыкның инде нәкъ бер атна рус фамилияле урынбасары бик матур итеп татар телендә сөйләшә башлады. Ничек татарча муниципальное образование булды? Берәмлекләр. Владимир Жаворонков хәзер атнага 3 тапкыр пандемия хәлләрен журналистларга җиткереп бара һәм иркен рәвештә татарча аралаша. Респиратор вирус авырулар Татарстанда күбәя. Марат Әхмәтов үз чыгышында телгә алган Яшьләр эшләре министрлыгыннан Дамир Фаттахов та телне үзләштерә башлады. Балалар җәйге лагерьлары соңрак эшли башлады. Татар булып та татарча сөйләшмәгән министрларга үрнәк итеп федераль салым хезмәтенең Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Марат Сафиуллинны да китереп булыр иде. Президент катнашындагы киңәшмәләрнең берсендә ул күпчелекне гаҗәпләндереп татарчага күчте. Татарстан салымның җыю буенча Идел буе федераль округында лидер булып кала. Айдыр федераль салым хезмәте рейтингында иң нәтиҗәле региональ салым органы булып санала. Татар мөхитен булдыру тәҗрибәсен өйрәнү өчен бу атнада 20 районның башкарма комитеты мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләрен Актанышка җибәрделәр. Монда уңга карасаң да, сулга борылсаң да милли мөхит хөкем сөрә. Моңа хәбәрчебез Илшат Аюпов шәхсән инанды. Актанышта күп кенә оешма предприятиеләрнең элмә такталарында саф татарча язылган. Менә мондай икмәк кибетләре турында инде әйтеп тә торасы юк. Хәерле көннәр, ипиләрегез яңа пешкәнме? Алар янында башка районнардан килгән делегацияләрнең сөйләм теле шактый аерыла. Что нужно будет рассказать? Юк, нам татарча нужно. Нет, вот только на татарском. Я такого не понимаю. Телгә хезмәт итүне дәүләт заказын үтәү дип кенә кабул итәргә ярамый, аны көчләп тагуда мөмкин хәл түгел диләр комиссиядә. Мондый теләк барлыкка килсен өчен бала чактан милли тәрбия кирәк. Балалар ана телендә җырлар җырлап ишетеп үсәргә тиеш. Без хәзер төрле платформада эшләргә әзер. ТНВның менә Instagram каналында 127 мең подписчик, радиода 111 мең, һаман сәбәре YouTube'та 65 мең. Бөтен платформада кирәк, төп мәсьәлә барыбыз өчендә контент кирәк. Милли тәрбиянең бер үрнәге бу. Быел авторлар арасында балалар җырларына конкурсны Шаян ТВ үткәрде. Аларның редакциясендә Актаныштан ким түгел. Белмәгән нәрсәләргә өйрәнәбез. Комиссия әгъзалары моңа үзләре инанды. Эш барышыннан тыш булган проблемалар белән дә танышалар. Әйтик, Татарстанда балалар өчен татар телендә анимация җитми. Шаян ТВ каналы үз тәкъдимнәрен кертте. Сайтларында татар әлифбасын өйрәнү буенча эш башланды. Тиздән дәресләр дә булачак. Башка халәт, башка тормыш халәте, башка күңел халәте. Шуңа күрә бик сокланып карап йөрдем. Бәлки киләчәктә язмышларын дөрес сайлап та милләтебезгә әле бигрәк тә тагы күп еллар игелекле хезмәт итәрләр дип менә шундый күңелдә ышаныч белән калам. Мондагы татар мөхитен республиканың татарлар күпләп яшәгән һәр районында булдыру әлегә хыял кебек, тик һәрберебез телне үстерү, аны киләчәк буынга җиткерү өстендә нәрсә дә булса эшләсә, файдасы тими калмас диделәр комиссия утырышында. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Татарстанда балалар өч телне дә камил белеп үссен өчен булдырган яңа проект Адымнар полилингваль мәктәпләре. Максат та изге, проект та бик заманча. Тик соңгы 2 атна күрсәткәнчә барлык ата-аналар да бу мәктәпләрнең аслын аңлап бетерми булса кирәк. Татар телен начар белгән яки бөтенләй белмәгән ата-аналар мәктәпкә шалтыратып монда татар теле булмаган класста уку мөмкинлеге белән кызыксынган. Кемдер бу хәлне бәхәс, шау-шу чыгарырга тырышу дип бәяли, кемдер мәктәпнең форматын белеп бетермәү дип аңлата. Бәлки инде ата-аналарга уй фикерләү форматын үзгәртер вакыттыр. Шунысы мөһим, бу комплексларда белем дәүләт стандартлары нигезендә бирелә. Шул ук вакытта ул телләрне өйрәнергә яңа мөмкинлек ача.
Adımlarda işte tatar tilin kimsiteler diyen sözler yeri başladı imi. Başta bana şanımağan emindi, alay bulalım, polilingual mektepten işiginde tatar tilin kimsiteler de ulağan emin. Leyla'nın mındı şiklenуuna Telegram kanallarının birisinde dünya kurgan audio yazma sebepçi bula. Avtorlar anı Qozanның 165 номерлы хәзерендә adımlar дип аталучы мәктәп белән әңгәмәдән өзек дип язган. Бер әни үз баласын шушы белем йортына урнаштырырга теләп шалтырата. Есть простые классы, в которых нет татарского языка. Этих классов у нас нет. То есть в любом случае татарский у вас Как есть. второй государственный в любом случае. Шушы әңгәмә Лейла Леронны татар телен яклап пикетка чыгарга мәҗбүр итә. Кем татар телен белергә теләми, алар өчен бөтен ил буйлап билингваль һәм дистәләгән мең башка мәктәп бар. Шәймиев мәктәбенә кул сузмагыз дип белдерә ул. Bu мәктәп өр-яңа, шундый сыйфатлы булганга күрә, шундый аналар киләчәк инде. Теге престиж дигән әйбер бар инде, шундый мәктәптә укый минем балам дип әйтәсе килә. Татар телен өйрәнәсе килми. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Адымнар мәктәбе җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттек. Директор мондый шалтыратулар булуын инкар итми. Ул бу хәлне кайберәүләрнең мәсьәләне аңлап җиткермәве белән аңлата. Мәктәбезгә ниндидер куркыныч яный дип әйтә алмыйм, чөнки аның уку планнары да, бөтен эштәлеге дә федераль стандартларына, кануннарына нигезләнеп эшләнгән. Үз балаларын 3 телдә белем бирүче яңа мәктәпкә бирергә теләүчеләр уку елы алдыннан гаять күп булды. Шуңа да укырга алганда иләк аша уздырулары аңлашыла. Biz инде балаларны алганда собеседование дип әйтәбез инде русча, собеседование аша алдык. Алар инде җәйкән әзрәк әзерлектә ясап килделәр. Микрорайонда яшәүче балаларны алар бу мәктәпкә прописка буенча карый, читкә җибәрмиләр. Теләүчеләрнең барысы да Бичурин урамындагы бинага укырга урнаштырыла. Әлеге мәктәп билингваль, ягъни 2 телле. Монда инде татар телен белмәүчеләргә дә авыр булмаячак. Республика районнарының гына түгел, Мәскәү, Уфа, Ижау һәм башка төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Биредә яшәп укучылар арасында без Казанныкларны да очраттык. София Асатова элек укыган мәктәбен Адымнарга алыштыруын телләр өйрәнү теләге белән аңлата. Монда күбрәк инглиз теле, монда современный технологиялар күбрәк, монда татар теле дә көчлерәк. Укучылар да коллектив та мәктәпне бер сүз белән оҗмак дип атай. Мондый уку йортлары белем бирүнең яңа форматы булып санала. Республика тәҗрибәсен башкалага килгән Мәскәү кунаклары да югары бәяләде. Киләчәк мәктәпләре менә шундый булырга тиеш. Шушы эшкә сөенеп баласын китерәсе урынга каршы килгән икән, ул кыл чиртү һәм үзенә күрә провокация дип авырсыз әйтмик. Ул үз арабыздан килеп чыккан һәм ниндидер ялкау, ниндидер орта калган фикерле кешеләрнең алга чыгарга омтылуы. Һәм без шуңа каушап, елап, моңаеп утырырга, ниндидер патшаларга, евангрозларга, Мәскәүләргә рәнҗеп утырырга тиеш түгел. Что in Tata? Нәрсә? Very good. Монда әнә шулай кайсы телдән дәрсәң дә җавапсыз калмыйлар. 3 телдә белем бирү заман таләбе. Кемгә дә сер түгел, анда менә шушы мәгълүм законнардан соң татар телен мәктәпләрдән кысырыклап чыгарганнан соң дип әйтергә кирәк, авыз тутырып. Ул менә шушы безнең татар теленең яшәвен тәэмин итәргә тиешле мәктәпләр иде. Иде, әмма шулаймысың. Җавап эзләп без Казанның 180-нче күп профильле полилингваль мәктәбенә юл тоттык. Аны да 2017 елда татар гимназиясе итеп күз алганнар иде. Әмма әтияниләрнең теләк гаризалары рус телле сыйныфларга ихтыяҗ күбрәк булуын күрсәтә. Ул чакта каршы килә алмыйлар. Нәтиҗәдә ул гомуми мәктәп ролендә кала. Нинди телдә укырга теләсә, шул телдә укый, шул сыйныфка утыра. Шуңа күрә монда мәҗбүр итү дигән әйбер юк. Теләк нигезендә генә башка алган әйберләр, шуңа күрә кискен теге каршы чыгуларга бездә монда гомумән урын калмый. Табигать ул билгеле бер урынның җир сулары. Әйләнә тирә дөнья дәресе татарча. Менә бу сыйныфтагыларның әти-әниләре балаларының туган телене белеп үсүен тели. Шуңа да милли сыйныфка биргәннәр. Араларында татар телен әзрәк авырлык белән биргән балалар хәзерге вакытта инде үсеш бар. Әти-әниләрнең үз баласын полилингваль мәктәпләргә бирергә теләве аңлашыла, әмма ни өчен татар телен өйрәнергә теләмәүләре аңлашылмый. Икеләнгән кешеләр бәлки булгандыр, ләкин моның иштәлеген аңлатып күрсәткәннән соң, эшнең курылыш тәртипләрен бергә утырып сөйләшкәннән соң, баш тартучылар әлбәттә саны кими. Татарстанда яшәп татар телен белмәү яки бер 30-40 сүзне белмәү һәм бер эпитезлек аңламау ул артта калган дигән сүз. Хәлвә дип кенә авыз балланмаган кебек телне саклыйп дип кенә лаф урудан мәгънә булмаячагы аңлашыла. Сүздән тәгаен эш гамәлләргә күчәргә кирәк ди депутатлар. Бердәм дәүләт имтиханында
урыс булмаган телләрдә бирүне татар телендә генә димим мин. Чуашча бирергә хокуклы булырга тиеш. Марийча һәм башкалар. Адымнар белемгә һәм бердәмлеккә юл күп телле мәктәпнең девизы бу. Әлеге сүзләр 2021 елга бурычлар белән дә тәңгәл килә. Татарстан президенты указы белән киләсе ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Рәмзилә Гафиятуллина, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүтін дүния татар конгрессында 2 атналык җитәкче алышында. Аны 18 ел буе җитәкләгән Ринат Закиров урынына урынбасары Даниш Шакиров килде. Яңа җитәкче алдында зур бурычлар тора. Узган милли җыенда кабул ителгән татар халкының гамәл стратегиясын тормышка ашырырга, төбәкләрдә кадрлар составын яңартырга. Ни өчен җитәкче булыр өчен идарәче сыйфатлары гына җитми, милли рух та кирәк. Адымнар мәктәпләрендә татар теле артыгы белән укытыла диючеләргә Даниш Шакировның җавабын инде. Әңгәмәбез шулар хакында. Данис Фанис, исәнмесез? Хәерле кич. Сезне бу вазифага тәкъдим иткәндә Васил Шайхразиев безгә президент куйган бик зур һәм әһәмиятле бурычларны үтисе булачак дип билгеләп үткән иде. Сез ул бурычларны нәрсәдә күрәсез? Әлбәттә, менә әлеге вазифага билгеләнүем ул зур җаваплылык. Мин зур җаваплылык хисләрен тоям бүгенге көндә. Мин бу оешмада чит кеше түгел, гомумән үземнең рухым белән, үземнең ичке дөньям белән мин милләт баласы буларак тәрбияләнгән зур җитәкчеләрнең миңа шундый зур ышаныч тапшырып, әлеге эшкә билгеләгән вакытта ук мин һәрвакыт күңелемдә, һәрвакыт йөртә торган бер сүзем белән әйтәсем килә, милләткә хезмәт итү ул минем яшәү рәвешем. Данис Фанис, быел татар дөньясы өчен әһәмиятле берничә вакыйга булды. Шуларның берсе милләт җыенында без татарның гамәл стратегиясын кабул иттек. Без аның буенча зак барган фикер алышларда сезнең фикерләрне бик ишетмәдек. Хәзер сезнең фикерне дә беләсе килә. Сезнең аның буенча күз алларыгыз нинди? Аның үстенлекле яклары әле эшләп бетерәсе эшләр аның буенча алар нидән гыйбарәт? Әлбәттә, ул бит стратегия 1-2 көндә генә төзелмәде ул. Беренчедән Бөтен татар конгрессының менә 28 ел дәвамында саллы эшчәнлекнең нигезе ул. Шуны сызыклап үтәргә кирәк, стратегияның исеме дә бит халкыбызның, татарларның гамәл стратегиясе. Бик күп нәрсә гамәлдән торачак. Һәм шуңа күрә стратегия белән бер рәттән аның ашыру юллары, гамәлгә ашыру юллары да, төп юнәлешләрдә билгеләнде. Быел булган тагын 2 мөһим вакыйга, аның берсе җәй көне президент каршында махсус комиссия оешты. Икенчесе менә узган атнада гына президент 2021 елны туган телләрне саклау һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан итте. Сез комиссия җитәкчелеге белән очрашулар планлаштырыламы һәм менә бу елны узар өчен план төзеләчәкме һәм анда ниләр кертелер дип уйлыйсыз? Мин һәрвакыт әйтергә ятам, туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Менә бүгенге көндә дә актуаль мәсьәлә дигән вакытта ул инде әлбәттә тел мәсьәләсе. Без бу эштә катнашуына түгел, без шушы эштә кайныйбыз инде бергә. Анда үзебезнең фикерләребезне, тәкъдимнәребезне җиткерү генә түгел, аның шишу юлларын да күрсәтәбез. Сезнең алда торган проблемаларның мәсьәләләренең берсе дип әйтик инде, ул Россия төбәкләрендә милли оешмаларда кадрлар мәсьәләсе. 90нчы елларда килгән урта буын алар өлкәнәеп бара. Менә аларга алмашка яшьләр әзерләү, алар әзерләнәме, бармы, аларның тәҗрибәсе җитеп бетәме һәм татар конгрессы бу мәсьәләдә нинди эш алып барачак? Сезнең фикерегез белән тулысынча килешеп бетмәс идем. Чөнки менә Бөтен татар конгрессы канаты астында Бөтен дөнья татар яшьләре форумы эшләп килә. Менә бу сез әйткән мәсьәләне дә хәл итү өчен эшләнде. Һәрбер төбәк татар оешмасы җитәкчесе үзенең янда һәрвакыт милләт баласын тәрбияли алырдай лидерларны тәрбияләргә тиеш, уларны формалаштырырга тиеш. Шул вазифага килгән вакытта алар милләткә хезмәт итүне рәсми вазифа буларак кына карарга тиеш түгел. Алар милләткә хезмәт итүне яшәү рәвешләрендә, яшәү рәвешенә әйләндерергә тиешләр. Сез татар дөньясында барган проблемалы мәсьәләләр белән танышып торасыз дип беләм. Менә кичә генә социаль челтәрдә дә шундый бер мәсьәлә килеп чыкты. Полилингваль адымнар мәктәбенә биргән рус атаналарның кайберләре берничәсе татар теленең күп укытылуы белән изат түгел ахрысы. Сезнең менә бу мәсьәләгә фикерегез нинди? Беренчедән мин ул фикер белән бик килешеп бетмәс идем, чөнки һәрбер әти-әни үзенең баласын мәктәпкә тапшырган вакытта нинди мәктәпкә тапшырганын белеп бирә баштан ук һәм һәрберсе аңларга тиеш. Бүгенге көндә дәүләт теле буларак та һәм гомумән безнең туган тел буларак та менә ана телебез бит. Туган телебезне укыту һәм аның шушы баланы шул мөхиттә тәрбияләнүен ул бит өстенлекле фактор. Данис Фанис, бик зур рәхмәт сезгә. Кызыклы әңгәмә өчен соңгысы булмас. Рәхмәт. Тапшыруны дәвам итәбез һәм кадакка күчәбез.
Исәнмесез. Исмех игрех дигән сүз бар урыста. Татарчасын үзегез шамалагыз. Бу атнаны Мөслимдә юл хәрәкәте иминлеге буенча утырыш булды. Казаннан җитәкчелек килде. Ниндидер сюрреализм иде бу. Башта вице-премьер арттагы партада, гафу итегез, урындыкларда утыручы ханымнарга шелтә белдерде. Безгә дә әйтегез әле, бергә көлербез дигәнрәк кебек. Аннары исполком башлыгына эләкте. Районда юл йөрү куркынычсызлыгын тәэмин итәргә тиешле комиссия җитәкчесе җыелышка үзе үк тонировкалы машинада килгән. Водителем миңа әйтми генә караңгылаткан аны. Мин ул көнне авырган идем, диде түрә. Ярый әле әбине юл аркылы чыгарган идем, шуңа күрмәдем димәде. Очрашуның кульминациясе район башлыгының чыгышы. Безнең ди, МЧС башлыгы ди, гомумән иртәдән үк исерек ди. У нас директор МЧС, он трезвый вообще не ходит, он с утра уже пьяный. Я уже 3-й год прошу министра МЧС, чтобы его уволили, но его не увольняют почему-то. Будь добры, помедленнее. Я записываю. Коронавирус турындагы яңалыклардан инде арып беткәнсездер. Әмма сөйләми дә булмый. Мода замана белән бергә атлый. Модельер һәм кутюрьелар менә шушындый спай гына күлмәк уйлап чыгарган. Айрым маска киясе юк, бик уңайлы. Легким движением руки брюки превращаются. Әмма шунысы гына уйланылмаган. Бидлекне безгә көненә берничә тапкыр алыштырып торырга куша табиблар. Шул очракта гына аның файдасы була янәсе. Тик бездә бит бидлекне авыру эләктермәс өчен түгел, штраф түләмәс өчен кияләр. Тем более шундый Кытай әйтеме бар ди. Әгәр дә син пандемияның 2 дулкынында бер үк битлек белән йөреп чыккансың икән, димәк син үлемсез. Иди отвали отсюда, понял? Аның каравы авылларда пандемияны уйларга вакыт юк. Көннәр матур тора, коронавирусның гына түгел, әбиләр чуагының да 2нче дулкыны китте бугай. Авыл кешесенә җәйге эшләрне тамамларга бик кулай бу. Татар әйтемен бераз үзгәртсәк, былай дияргә була. Әбиләр чуагы күпме генә дәвам итмәсен, ул беткәч тә 3 көнлек эш калачак. Салавычтан Рамил әфәнде әнә бии эшләде бу көннәрдә. Силосны да аяклары белән яхшы таптады, сәхнә урынына трактор чүмешендә шәп файдаланды. Бэк вокалда эшләүче хезмәттәшләре аңа бии дип дәрт биреп тордылар. Бу атна адымнары тәмам, үзегезне, якыннарыгызны саклагыз һәм исән-сау булыгыз.